Әгъүзу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, Аллаһ Тәгаләгә һәрбер хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз була күрсен. Аның Расулы илчесе Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә йөрәк түрләребездән чыккан салават шәрифләребез ирешсен. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, һәр мөселман кардәшләребезгә, кемдә шушы дингә ияргән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә ияргән һәрбер мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгалә ике дөнья бәхете һәм дәрәҗәсе насыйп әйләсен, гөнаһларыбызны гафу итеп, урыннарыбызны җәннәтле кылсын. Мөхтәрәм кардәшләр, инде безнең бүген сөйләшеп китәсе сүзебез булыр иншаллаһ Коръән турында һәм Коръән уку турында. Ни өчен дигәндә, буны искә төшереп торырга кирәк. Кай вакытта шулай бит инде мәчетләргә килеп кергәч, кешеләрнең бик әз Коръән укыганнарына игътибар итәбез. Хәзер инде кайбер мөселманнар хәтта Коръәнне укырга тырышмыйлар да, өйрәнергә тырышмыйлар да. Элек иң беренче булып мәчеткә йөри башлагач, намаз укый башлагач, Коръән хәрефләрен өйрәтәләр иде. Гарәпчә хәрефләрне өйрәтәләр иде. Мугаллим Сәнидән өйрәнәләр иде, шушы Коръән укыр өчен. Хәзер күп кенә намаз укып йөргән мөселман кардәшләребез дә ничә еллар намаз укысалар да хәреф танымыйлар. Әле гарәп хәрефләрен белмиләр. Ни өчен? Чөнки теләк юк. Моны өйрәнергә. Монда өйрәтүчеләр бик күп, Аллаһка шөкер, бар хәзер. Видео дәресләрдә, курсларда сатып алырга була. Хәзер онлайн мәдрәсәләрдә эшли башлады, Аллаһка шөкер. Мәчетләр янында да, күп мәчетләр янында мәдрәсәләр бар. Ләкин теләк шулай бит мөселманнарда бу гыйлемгә карата кимеп китте. Менә шуның өчен дә, әлбәттә, безгә инде бик мөһим шушы гарәп хәрефләре белән Коръәнне уку. Чөнки, мөхтәрәм кардәшләр, Коръән бу безнең динебезнең нигезе. Коръән-и Кәрим. Һәм шушы Коръән аркылы безнең сахабәләребез ислам кабул иттеләр, Коръәнне ишетеп, Коръәнне тыңлап, һәм дә инде шушы Коръән аятларын укып. Алар аны аңлыйлар. Һәм алар өчен иң зур мөгъҗиза бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең укыган Коръәне булды. Иң зур мөгъҗиза. Шул Коръәнне укып, бу кеше гади кеше түгел. Бу кеше үз сүзләрен сөйләми, сихерче сүзләрен сөйләми. Я булмаса шагыйрь сүзләрен сөйләми. Бу кеше ниндидер мөгъҗизаи, безгә әле таныш булмаган сүзләр сөйли дип сахабәләребез шаккаттылар. Һәм аннан соң әлбәттә инде менә шушы Коръән-и Кәрим аркылы кабул иттеләр ислам динен. Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, бу безнең нигезебез булып тора һәм шуңа күрә дә мөселман кешеләре шушы Коръән хәрефләрен танып, укый, белергә тиеш әлбәттә. Бу безнең өчен мәҗбүри, бу безнең өчен фарыз булып тора. Шушы Коръәнне инде укуларыбыз һәм дөрес итеп укуларыбыз. Мөхтәрәм кардәшләр, менә Коръән уку сәбәпле татар халкы гомергә хәреф таный торган һәм белемле халык булды. Әйтик, мәсәлән, революциягә кадәр урыс халкының 15-16% гына укый яза белгән. Калганнар укый яза белмәгәннәр, хәреф танымаганнар, кул куя белмәгәннәр. Күбесенә кирәк тә булмагандыр, чөнки крестьяннарга, шулай бит алар инде крепостной крестьяннарга хезмәт кыл итеп яшәгән кешеләргә бу инде бәлки кирәк тә булмагандыр. Әмма татар халкының 80%-тан артыгы булганнар гыйлемле, укый яза белгәннәр. Татарларга университетларда, мәктәпләрдә укырга ярамаган. Аларны укырга алмаганнар. Университетта, менә Казанда университет бар, шулай бит, ул бит инде революциягә кадәр төзелгән университет. Анда татарларга укырга ярамаган. Анда бары тик руслар гына укыганнар, яки башка милләтләр генә. Революциядән соң гына татарларга укырга ярый башлый анда. Шундый булган бер кызык факт дип әйтик инде. Ләкин каян укый белгәннәр татарлар? Һәрбер татар кешесе, крестьян булса да, баласын мәчеткә алып барып, Коръән укырга өйрәткән. Гарәп хәрефләрен танырга өйрәткән. Татар алфавитының нигезе ул гарәп хәрефләре булган. Шуңа күрә син автомат рәвештә үз телеңдә дә укый яза беләсең һәм гарәп телендә дә, гарәп хәрефләрендә танып, укый яза белә торган кешегә әйләнәсең. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, шушы Коръән уку аркасында бүгенге көндә безнең инде ул вакытта дип әйтик, бүген генә түгел,
Ул вакытта татарлар гыйлемле булганнар, укый яза белгәннәр. Һәм Коръән сәбәпле бүгенге көндә гарәпләрдә гарәп теле сакланып калды дип әйтергә була. Чөнки гарәпләр алар төрле җирлектә яшиләр. Хәзер аларның төрле дәүләтләре. Төрле дәүләттә яшәгәчтен гарәп теленең билгеле бер диалект нигезендә, яшәү нигезендә үзгәреп тора тел. Мәсәлән, электә төрки халык сөйләшкән уртак бер телдә. Төрекләр, үзбәкләр, казахлар, кыргызлар, төркмәннәр, татарлар бер төрки телдә сөйләшкәннәр. Бүгенге көндә без дәүләтләребез аерым булу сәбәпле һәм безнең уртак әдәби тел югалу сәбәпле без ерагаябыз бер-беребездән хәзер. Әгәр дә әкрен-әкрен генә сөйләшсәләр, кайбер сүзләрне аңлап була, ләкин инде хәзер грамматика үзгәрә башлады. Мәсәлән, төрек теленең грамматикасы үзгәрә башлады. Шул ук мәсәлән, башка телләрдән керә башлады. Безнең телебезгә рус теленнән керә сүзләр, төрек теленә керә, мәсәлән, инглиз, француз теленнән. Мәсәлән, төрекләрдә гафу үтенү, пардон дип әйтәләр, шулай бит инде. Без аңламаска мөмкин аны, шулай безнең әбиләр. Безнең әбиләр аңламаска мөмкин, яки безнең телебезгә икенче төрле рус сүзләре керә башлады, шулай бит инде. Үзебездә катнаштырып сөйләшә башладык. Шулай итеп, төрки телләр бер-берсеннән ерагая бара. Гарәп телләре белән дә шул ук хәл булыр иде, әгәр дә аларның уртак әдәби теле булмаса. Ул Коръәни Кәрим. Ул Коръәни Кәрим. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Коръән бүгенге көндә дә гарәп телләренең телен саклаучы һәм белемнәрен өстәүче булып тора. Менә шуның өчен дә безгә әлбәттә инде Коръән тирәсендә берләшеп, шушы Коръәнне безне укырга, тырышырга кирәк. Фәнни яктан да, иң мөһиме рухи яктан. Чөнки Коръән ул Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. Һәм Коръән укыган вакытта син Аллаһ Тәгалә белән сөйләшәсең, аралашасың. Безнең бит күбебез Аллаһ Тәгалә белән сөйләшәсе, аралашасы килә. Күбебезнең шулай. Мәсәлән, бер мәҗүси була инде ул, язычник, бер кеше мөселман кешесенә сорый. Сезнең Аллаһыгыз бармы ди? Бар ди. Кая ул? Иртәгә кил ди, күрсәтәм ди. Иртәгә кил ди, күрсәтәм ди. Безнең Аллаһыбыз бар ди, мәҗүси әйтә. Менә ди безнең Аллаһыбыз ди. Менә тотып күрсәтергә була, карарга була. Сезнең Аллаһыгыз кая? Иртәгә кил, күрсәтәм ди. Икенче көнне килә. Шушы кеше инде ул аңа әйтте, кая ди Аллаһ ди. Юк ди, болай гына сөйләшеп булмый, аның белән тәхәрәт алырга кирәк ди. Тәхәрәт алдыра. Бу кешегә шулай бит, әйдә бас минем белән. Менә мин эшләгәнне эшлә ди. Намаз укыйлар. Кая соң Аллаһ ди? Бүген күренмәде ди. Иртәгә килерсең ди. Икенче көнне килә, тәхәрәт алалар, басалар, шулай бит, намаз укыйлар. Кая ди Аллаһ Тәгалә ди? Бүген дә килмәде ди, күренмәде ди. Тагын кил ди. Өченче көнне килә, намаз укыйлар, итәләр. Шуннан соң инде бер вакыттан соң бу кеше әйтә, мөселман кешесе, Аллаһ Тәгаләне күрсәтимме ди. Мәҗүси әйтә, кирәкми ди, мин аны күрдем инде. Аңладым ди. Мин хәзер мөселман булдым ди. Мин ислам кабул иттем, мин хәзер мөселман булдым ди. Ягъни Аллаһны шулай бит күрү безгә мәҗбүри түгел, аңа ышаныр өчен. Ләкин Аллаһ Тәгалә белән сөйләшергә кирәк. Аллаһ Тәгалә белән сөйләшмәсәң, менә монысы инде проблема. Күрү мәҗбүри түгел, ләкин сөйләшү мәҗбүри. Сөйләшү ул дуга, Коръән уку, намаз уку. Бу булмаса, шулай бит инде син Аллаһ Тәгаләгә ышанам дип авыз тутырып әйтә алмыйсың. Бу инде монда проблема бар синең. Иманыңда дип әйтик инде, һәм дә шушы ышануларыңда. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ватлу ма ухия илейка мин китаби раббик. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә әйтә Аллаһ Тәгалә: укыды сиңа Аллаһ Тәгаләдән бирелгән китаптан ди. Укы Аллаһ Тәгаләдән бирелгән китаптан ди. Димәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә Коръән китабы ничек бирелә? Вахи аркылы. Ул аны каяндыр ишетми. Ул аның колагына каяндыр теге шайтаннар манда ниндидер тавышлар килми. Ул аның күңеленә иңгә. Вахи. Менә бу вахи дигән әйбер, ул пәйгамбәрләргә иңгә, бу Аллаһ Тәгалә белән булган элемтә. Вахи. Откровение русча. Шушы вахи иңгәннән соң Аллаһ Тәгалә белән барлыкка килә элемтә, ул сүз белән
сөйләнә торган элемтә түгел ул. Безгә мәсәлән бер кеше килә дә әйтә, ул вахи түгел бу. Бу информация килә кешедән. Вахи Аллаһы Тәгаләдән килгән турыдан-туры элемтә пәйгамбәрләр арасында. Әгәр дә бер фәрештә килеп әйтсә, пәйгамбәребезгә, саллаллаһу алейһи ва сәлләм яки башка бер пәйгамбәргә берәр нәрсә, бу да вахи түгел. Чөнки фәрештәләр безнең янга да килергә мөмкин. Шулай бит. Ачыкта утырасың да урамда, йөрисең дә, бер матур кызны күрәсең, о, фәрештә дисең. Шулай, бу вахи килде дигән сүз түгел. Син күрәсең бер матурлык. Синең яныңа килергә мөмкин берәр фәрештә. Бу да вахи түгел. Вахи ул Аллаһы Тәгаләдән сиңа булган бер хәбәр. Үзеңнең синең күңелеңгә салына торган хәбәр. Менә шушы пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә Коръән вахи аркылы килә. Моны аңларга кирәк. Чөнки ул үзе язган әйбер түгел, хәтта фәрештә алып килгән әйбер түгел, Аллаһы Тәгаләдән турыдан-туры килгән әйбер. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Коръәннең ни дәрәҗәдә хикмәтен күрәбез без. Ул каяндыр казып чыгарылып укылган да әйбер түгел. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә әйтә, сиңа вахи булып ингән китапны укы. Ягъни бу шундый зур изге китап ди Аллаһ субханаһу ва тәгалә. Шулай ук икенче бер аятында Аллаһ Тәгалә әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим, утлу ма ухия илейка минал китаби ва акимис-салah. Укы ди, сиңа вахи булып килгән китапны ди, һәм намаз укы ди. Һәм намаз укы ди Аллаһ субханаһу ва тәгалә. Намазда безнең бар Коръәни Кәрим аятлары. Башка мәзһәб буенча, Абу Ханифа алай түгел, башка мәзһәб буенча, әгәр дә син Коръәни Кәрим аятларын укымасаң, Фатиха сүрәсен бу очракта намазың дөрес булмый. Ләкин Абу Ханифа мәзһәбендә рөхсәт ителә Фатиха сүрәсен укымаска да. Белмәсәң. Башка берәр әйберне уку рөхсәт ителә. Коръәннән. Ләкин аны да белмәсәң, Абу Ханифа мәзһәбендә рөхсәт ителә намазны үз телеңдә укырга да. Башка мәзһәбтә юк бу. Чөнки башка мәзһәбләр гарәпләр булганнар. Алар аңламаганнар, белмәгәннәр, уйлы хәтта башларына китермәгәннәр, кеше гарәпчә белмәскә мөмкин. Абу Ханифа фарслар арасында яши. Гарәпчә белмәскә мөмкин кеше. Димәк, аңа үз телендә намаз укырга да була. Бу бик зур проблема. Ни өчен? Чөнки намазны калдырырга сәбәп юк. Бүген татар кешесе әйтә, мин гарәпчә белмим, сүрәләр белмим ди. Андый кешегә нәрсә дип әйтәбез? Ят-татыр дибез. Шулай бит. Сиңа белергә кирәкми аны. Шулай итеп, бер кешегә шулай намаз укып күрсәткән идем, бер мәҗлестә инде. Мин дә намаз укый белмим ди. Менә булай укырга була. Әйтәм, бастың Аллаһ, утырдың Аллаһ, яттың Аллаһ, менә шулай укырга була, әйтәм. Шулай дөресме ди? Әйтәм. Мөмкин, башка бер нәрсә белмәсәң. Аллаһ дигән сүзне әйтә аласыңмы соң? Әйтә алам ди. Күбрәк тә беләм ди. Ла илаһа иллаллаһ, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Укы, шуның белән намаз калдырырга сәбәп булмый. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, бу намазда, Коръән укуда ул Аллаһы Тәгалә белән сөйләшү, аралашу. Иманлы кеше, Аллаһ Тәгаләгә иман китергән кеше, ул Аллаһы Тәгалә белән сөйләшергә омтылачак. Ул үзеннән үзе шулай килеп чыга ул. Ул омтылыш була. Омтылышың юк икән, димәк, иманың да синең шул дәрәҗәдә генә. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим, иннама умирту ан а'буда рабба һазихил балда аллазии харрамаха ва лаху куллу шей ва умирту ан акуна минал муслимин ва ан атлу аль-Qur'ана фаман ихтада фа иннама яхтади ли нафсихи ва ман далла факул иннама ана минал мунзирин. Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә әйтелә. Миңа әмер ителде шушы шәһәрнең Раббысына гыйбадат кылырга. Ягъни Мәккәнең Раббысы Аллаһ Тәгаләгә гыйбадат кылырга. Ул шушы Мәккәне харам кылды. Мәккә харам дип атала. Харам ягъни урысча әйтсәк заповедный, тыелган. Тыелган урын. Анда без беләбез, билгеле бер әйберләр тыелган, анда билгеле бер тәртип белән генә яшәргә кирәк. Һәм миңа әмер ителде мөселман булырга. Аллаһ Тәгалә
Аллаһ Тәгаләгә бөтен әйбердә буйсына. Шулай ук әйтә, миңа шулай ук әмер ителде Коръән укырга. Пәйгамбәребезгә генә түгел, безгә дә әмер ителде Коръән укырга. Гыйбадәт кыласың икән, димәк гыйбадәт ул шулай ук Коръән уку. Коръән укырга да кем туры юлга баса икән, һидаят кылынса, ул үзе өчен. Ә кем туры юлга басмый, адаша икән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям ул кисәтүче. Иннама ана минал мунзарин. Мин кисәтүче ди мунзарин. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә. Мин сезне кисәтәм ди. Сезгә мин тәэсир итә алмыйм ди. Адашсагыз, ләкин мин кисәтәм. Тамукка керергә мөмкинсез ди. Ә кем туры юлга баскан, шул үзе өчен. Муллага да кирәкми ул. Беркемгә кирәкми ул үзе өчен. Әле күптән түгел бер мәҗлестә дә шулай булып алды. Кешеләрне шулай намаз укырга, дингә чакыргаштан инде бераз миңа тәнкыйть ясадылар. Кирәкми сөйләргә дип инде. Өйрәтеп утырма дип йөрәк инде шулай. Әйтәм, җәмәгать ул миңа кирәкми бит. Мин бит әйтүче генә, мин табиб. Менә килдем, күрдем, рецепт язып бирдем. Шушы рецепт белән дару эчәсез икән, файдасы сезгә, эчмәсәгез, зыяны үзегезгә. Ләкин мин сезгә бу рецептны язып бирмәсәм, мин начар табиб булам. Мәсәлән, нәрсәгә килдем соң мин монда? Әгәр дә мин сезгә әйтмәсәм бу сүзләрне, сезне өйрәтмәсәм, нәрсәгә чакырдыгыз сез мине? Вот Коръән укыта китеп бар. Коръәнеңне укы да шулай бит, сәлахаңны аласың да китеп барасың. Ашыйсың да, эчәсең дә инде. Бер караганда әйбәт инде шулай бит. Үзе миңа да җайлы ул. Бер караганда. Ләкин әйтмичә булмый. Муңзир кисәтүче булырга кирәк барыбер. Әйтеп куярга кирәк. Шулай бит, шулай була ди. Чөнки аннан соң әйтмәде дип әйтәләр алар кыямәт көнендә. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, әмер ителде безгә Коръән укырга, әмер ителде безгә Аллаһ Тәгалә белән аралашырга, сөйләшергә. Шуңа күрә дә кем укый белми, укырга тырышыгыз, мөхтәрәм кардәшләр, өйрәнергә тырышыгыз. Анда 28 хәреф кенә күп түгел анда. Бөтенесе тартык бул хәрефләрне. Шуңа күрә анда авыр әйбер юк. Сез ул хәрефләрне күбесен инде беләсез дә. Һәм укырга өйрәнү шулай ук авыр әйбер түгел. Бер өйрәнсәгез, Коръән укый башласагыз, үзегезгә күпме ләззәт, күпме рәхәт була. Һәм вакыт булганда, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, Коръән тотып, Коръән алып, инде укырга тырышыгыз. Бу Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. Шуның белән без Аллаһ Тәгаләгә якынаябыз һәм иманыбызны тагын бер кат дәлиллибез. Инде иншаллаһ русчада сөйләп китербез. А'удhu billahi минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о чтении Корана. Но перед тем, как начать вагаз, хочу напомнить про маски и про намазлык. Иногда то вы забываете. Когда приходите в мечеть, пока еще у нас правила до сих пор они есть, надо иметь с собой маски, надеть маски и иметь намазлык. Потому что иногда забываем, расслабляемся, но ходят проверки. И то, что пока вы не услышали и нигде не прочитали, что мечеть оштрафовали, это не потому, что вас не заметили. Это потому, что вас заметили и простили. Понимаете? Проверки ходят, проверки есть, и они всю информацию собирают в одном месте. Уже есть мечети, которые засветились. Нам не сказали, наша засветилась или нет в этих списках, так скажем. Но засветились, просто Роспотребнадзор сказал. Нам, говорит, стыдно штрафовать мечети, но, пожалуйста, говорит, соблюдайте, это же, говорит, правило. Поэтому они надеются на нашу добросовестность, то, что мы будем выполнять эти нормы. Поэтому, дорогие друзья, не забывайте, когда приходите в мечеть, иметь маски, иметь вот намазлык для чтения намаза. Еще раз говорю, и так лояльно очень к нам относятся. Пожалуйста, давайте мы тоже не будем лезть на рожон, как говорится. Теперь, что касается нашего вагаза. Дорогие друзья, в последнее время мы замечаем, что мусульмане все реже и реже начали читать Коран. Потому что редко увидишь мусульманина с книгой, с Кораном в мечети.
А дома, я думаю, его вообще уже нет с Кораном, да? Потому что если человек в доме Аллаха не читает Коран, то в своем доме он, скорее всего, уже точно не читает. Потому что в доме есть другие вещи. Есть телевизор, есть приставки, есть жена, есть дети, да, правильно? Книги, конечно же, у нас нет, альхамдулилля, книг мы не читаем уже давно. Раньше, когда вот еще к старым людям, когда идешь домой, у них раньше были целые стены книг. До сих пор еще у старых людей книги везде. Сейчас уже идешь к более молодым, уже книг нет ни у кого. Ну, все заменяют, конечно же, электронные средства. Это не значит, что люди не читают. Они читают просто из электронных устройств, а книг уже нет. Но, дорогие друзья, Коран, соответственно, должен быть дома у мусульманина, и он должен читать Коран. До судного дня. Пока еще ничего не поменялось, что Коран уже прошлый век, да, Коран не надо читать, средневековье, такого у нас никто еще не говорил, иншаллах не скажет, поэтому Коран мы читаем и должны читать постоянно. Потому что должна быть связь с Аллахом через Коран, через Его слова. И этот Коран для нас, для нашей души, как пища, как вода. Как вода для нашего тела. Мы же хотим сохранить здоровье тела. Сказано, вот пейте там 3 литра воды в день, чтобы быть нормально здоровыми. А что касается нашей души, то душа наша нуждается именно в Коране, как тело нуждается в воде. Пророк Мухаммад ﷺ сказал, чтобы поощрить нас к чтению Корана, он сказал: «Ман караа харфан мин китабилля фаляху бихи хасана». Кто прочитает одну букву из Корана, тому будет саваб. Один саваб. Мы знаем, что каждый один саваб у нас умножается на 10 автоматически. Получается, за каждую букву, прочитанную из Корана, мы получаем 10 савабов. Вот эти 10 савабов получить в жизни очень сложно. Каким-то другим способом. Почему? Потому что надо что-то сделать для этого, чтобы получить саваб. Например, поздороваться с мусульманином, руку протянуть там, да? Это движение. То есть это какое-то обязательно должно быть дело. Улыбнуться тоже надо постараться, потому что мы очень хмурый народ. Здесь живущие россияне, я не скажу татары, русские, я скажу россияне, мы очень хмурый народ, да? Мы улыбаться не любим, а для этого надо себя заставить улыбаться. Это же очень сложно. Россиянина заставить улыбаться. То есть это работа. За это тоже будет саваб. Я не говорю про другой саваб. Встать на намаз, тахарят взять, да? Это все утомительно. Или же, опять-таки, садака дать. Это тоже проблема. Садака давать, да? И поэтому один из самых легких способов заработать саваб – это чтение Корана. У тебя максимум, что шевелится, язык, рот открывается. Это можно сделать лежа, сидя, стоя. Это можно сделать как угодно. Потому что язык, он не устает, он без костей, он может болтать сколько угодно. Соответственно, он может и читать Коран сколько угодно. Один из самых легких способов. Пророк ﷺ поэтому подмечает. И каждая буква нам дарит 10 савабов из Корана. И Пророк ﷺ сказал: я, говорит, не говорю, что алиф, лям, мим – это одна буква. Он говорит, алиф – это одна буква, лям – это одна буква, мим – это одна буква. То есть, например, вы прочитали, например, «Альхамдулиллахи раббил алямин». «Альхамд» – слово, да? За это не будет один саваб. Слово «альхамд» делится на каждую букву отдельно. Алиф – отдельный саваб, лям – отдельный саваб, ха, мим, даль – это все отдельный саваб идет. За каждую букву. То есть Пророк ﷺ подмечает не за слово, не за суру, не за аят, а за каждую букву отдельно. Представляете, то есть как можно заработать очень много савабов. И особо, честно говоря, не утомляясь, а взяв Коран в руки и почитав немного. Поэтому Пророк ﷺ говорит, если вы хотите саваб, пожалуйста, стремитесь. У нас есть корысть.
нафс у человека. Мы любим собирать что-то, богатеть. Например, хотим, чтобы дома были большие, машины были дорогие, чтобы дома были разные украшенные вещи. Это наша черта. И вот эту черту надо направить тоже и на религию. Чтобы мы любили собирать саваб. Чтобы были жадными на саваб. И мусульмане, первые, они были жадные на саваб. Они всегда стремились обогнать друг друга в савабе. Не в каких-то мирских вещах, а в савабе. Они стремились обогнать именно в благих делах. И пророк ﷺ поэтому говорит, учитывая эту страсть мусульманина к накоплению саваба, говорит, что за каждую букву будет 10 савабов, чтобы человек жадно пожирал Коран и копил эти савабы. Но с нами это не пройдет. Вы знаете, да? С нами это не пройдет, потому что у нас нет жажды к савабам. К сожалению. Мы не чувствуем жажду к савабам. У нас нет стремлений к савабам. Мы не можем бросить какие-то, например, там даже важные какие-то дела, чтобы саваб заработать. Нет, мы не можем. Мы не сахабы, к сожалению. Поэтому этот хадис, он на нас мало повлияет, к сожалению. У нас проблемы с этим. С иманом у нас проблемы. С жаждой саваба у нас проблемы. Если нам скажут, вот там раздают бесплатные деньги, просто приходите и получите. У нас был такой, да, говорили, вот разошлите эти сообщения, и вы получите 100 литров бензина в подарок. Сидишь и рассылаешь. Правильно? Потому что хочешь получить 100 литров бензина бесплатно. Но, к сожалению, с савабами это не работает, увы. И это печально, потому что у нас проблемы. У нас проблемы с сердцем, с иманом, с духовностью, если мы не стремимся собирать эти савабы. Также, дорогие друзья, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, очень любил слушать Коран. Однажды он пришел к Абдуллаху ибн Масуду и сказал, прочитай-ка мне Коран. А Абдуллах ибн Масуд сказал, но ты же, говорит, к тебе же спущен Коран, вахи. Я буду тебе читать, он говорит, да, говорит, читай. Я, говорит, люблю его слушать от других. И Абдуллах ибн Масуд начал читать. И когда дошел до места, бисмиллахи рахмани рахим, факайфа идha джитна мин кулли умматин бишахидин ва джитна бика аля хауляи шахида. Пророк, саллаллаху алейхи говорит, все, остановись, говорит. Он плакал. В этом аяте говорится, это сура Ан-Ниса, что с каждого народа мы приведем свидетеля, и ты будешь свидетелем для своего народа. Вот когда он дошел до этого места, он заплакал. То есть, что пророк, саллаллаху алейхи, будет свидетелем для своего народа, что довел до них Коран и так далее. Однажды я в маджлисе тоже сказал одному человеку, прочитай Коран. Хочу послушать. А то все время я читаю, да. Но там подоплека была другая. Пришел на маджлис, там был один человек, который очень высокомерно себя вел. Пришел знакомиться, я говорю, как тебя зовут? Я говорю, Нуруллах Хазрат. Он говорит, а меня, говорит, там такой-то, такой-то Абзан. То есть, уже понятно, да? Абзан, значит, уже ты ниже меня, как бы уже, сразу же. Потом и так учит там, то все там. Маджлис там за стол сели, все меня учит. Я потом духа сделал, как сели. Я говорю, Абзай, да, говорю, давайте Коран, начните, пожалуйста, читать. Он такой, почему я, говорю, ну вы же самый умный здесь, говорю. Он говорит, я не умею. Ну так тогда говорю, зачем учить-то, если не умеешь Коран читать? И после этого он молчал. Потом. После этого он молчал. Ну, действительно, есть такие высокомерные люди, ну просто это выбешивают, так скажем, да, выбешивают. Если бы я не был голоден, я бы ушел, наверное. Просто. Там же кормят после чтения Корана, они до этого не кормят. Вот. А пророк, саллаллаху алейхи вассалям, любил слушать Коран тоже от кого-то, кто красиво читает. Тоже, альхамдулилля, есть у нас красивые чтецы, красиво читают. И
альхамдулилля, что в нашем народе есть такая традиция звать кого-нибудь домой, чтобы прочитать Коран. Сейчас вот, например, некоторые ребята, мусульмане, говорят, что не надо дома звать хазратов там, туда-сюда, там, чтобы они Коран читали. Там 3-й день нельзя делать, 7-й день, там 40-й день нельзя справлять, это все, ну все нельзя, короче, вообще. А кто тогда будет у них дома Коран читать? От кого они услышат чтение Корана тогда? Сами они не умеют. Их бабушки, дедушки уже тоже умерли, не умеют. Телевизор включат для Корана они вряд ли. Магнитофон включат вряд ли. Кто же им Коран прочитает тогда? Ну, вы, ребята, молодцы, конечно. Вы сказали, это бидгат, это все не надо, все к чертовой матери. Вы, конечно, молодцы. Ничего не скажешь. А кто этим людям Коран-то будет читать? Вы, что ли? Нет. Вы не будете ходить, это бидгат. Дорогие друзья, любовь к Корану, альхамдулилля, есть у нашего народа. Зовут кого-нибудь, вот, приходите, пожалуйста, Коран почитайте. Как таким людям можно сказать? Нельзя дома Коран читать. Это бидгат. Как так можно сказать? Я не знаю. Кто-то еще едет куда-то. Вот. Поэтому, дорогие друзья, естественно, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, очень любил сам слушать Коран. И поэтому у нас тоже должна быть тяга как к чтению, так и к тому, чтобы слушать Коран, когда кто-то другой читает. Также, дорогие друзья, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Икра фулян, фа иннаха сакинату, таназалат инда аль-Кур'ан, ау таназалат лиль-Кур'ан». Он одному из сахабов сказал: читай, говорит, Коран. Потому что с чтением Корана приходит спокойствие. И к тому, кто читает Коран, тоже приходит спокойствие. В доме, где не читают Коран, там нет спокойствия. А тут однажды тоже один человек пришел и говорит: хазрат, придите, пожалуйста, в банк, говорит, Коран почитайте, а спокойствия, говорит, нет. Есть места, где спокойствия никогда не будет. Сколько бы ты там ни читал. Но есть места, где чтением Корана можно достичь спокойствия и покоя. Когда дома у тебя читается Коран, или где-то на работе у тебя читается Коран, приходит покой, сакиня от Аллаха. Иногда дома чувствуешь себя неловко, неудобно. Дома неспокойно. И это понимают не мусульмане. Это понимают обычные этнические мусульмане. И знаете, что они говорят? Звонят и говорят: хазрат, пожалуйста, приходите, почитайте Коран, а то что-то неспокойно. Откуда они это знают? Это просто инстинкт. Инстинкт, просто инстинкт. Они говорят: вот никаких проблем нет, причин нет, чтобы дома было неспокойно, но вот неспокойно. Откуда это все? Оказывается, это инстинктивно, фитра, из хадиса идет. Что где читают Коран, там будет покой. Поэтому хотите, чтобы дома было спокойно, читайте дома Коран. Это, оказывается, вот подтверждается хадисами пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Также, дорогие друзья, чтобы сердце успокоить, тоже нам помогает Коран. Аллах Тааля в Коране говорит: бисмиллахи рахмани рахим, аллазина аману татмаинну кулубухум бидзикриллах, аля бидзикриллахи татмаинну аль-кулуб. У тех, кто уверовал, сердца успокаиваются поминанием Аллаха. И только поминанием Аллаха успокаиваются сердца. Аллах Тааля говорит. То есть, если мы уверовали, наше сердце может успокоить только Коран. Если бы мы не уверовали, тогда что-то другое, может быть, успокоит наше сердце. Поездка на Мальдивы. Покупка чего-нибудь такого, желаемого. Там, поменять жену, да, может успокоить наше сердце. Но если человек уверовал, его сердце может успокоить только поминание Аллаха. Поэтому, если вы читаете намаз, верующий человек, а чувствуете, что здесь что-то не так, сердце, бесполезно ходить в кино,
да, там еще что-то делать. Не хватает общения с Аллахом. Надо почитать Коран, делать зикр, и тогда сердца успокоятся. Очень хороший и полезный совет, дорогие друзья, в нашем беспокойном мире. Действительно, мы иногда думаем, почему у меня сердце переживает за что-то. Может, денег мало, может, еще что-то, да? Нет. Оказывается, сердце переживает, потому что нет поминания Аллаха Субханаху ва Тааля. Ну, на этом, иншаллах, закончим. Тут еще много, конечно же, аятов, но один аят все-таки надо сказать. Аллах Тааля говорит: Бисмиллахи рахмани рахим. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. И кто, говорит, не будет нас поминать, то есть, если человек не будет поминать Аллаха, то его жизнь будет тяжелой. Многие же жалуются на тяжелую жизнь. Даже вот с ребятами сидели, буквально пару недель назад, что-то, говорят, жалуются, не жалуются, там, жизнь тяжелая, вот сейчас опять там Навальный, воры, там туда-сюда, там, да, и так далее. Мы сидели и задаю вопрос. Я говорю, вот год пандемии там был, прошлый, да? В прошлый год у тебя жизнь лучше стала или хуже, чем было до этого? Он говорит, лучше стало. Я говорю, на что тогда жалуемся-то? На что жалуемся тогда? Если ты в год пандемии там квартиру поменял, машину купил, там, да, ребенок у тебя родился, зарплату повысили, там, да, еще там денег перечислили там от государства и так далее. А почему кажется, что жизнь тяжелая? Почему? Потому что зикра не хватает. Связи с Аллахом не хватает. Поэтому кажется, что жизнь тяжелая. Аллах Тааля нам это говорит в Коране. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم سميع الدعاء.